Саламатсызбы. Эфирда интервью тапшырыгы студияда Гүлсем Эштанова. Программабыздын кунагы Аврора таланттарды үстерүүдәге директоры Айдар Сайгафаров. Саламатсызбы. Айдар Мансурович, күптән түгел бuna Бүтән Россия олимпиадаларында катнашучыларның ханы буенча Башкортстан лидерлар рәтендә дигән мәгълүмат яңгырана. Нинди фәннәр буенча безнең укучылар алдынгы? Быелдан безнең теге ел инде төрле фәннәр бар инде. Бер химия фәне, иң күбеһе безнең балалар булган химия фәне. Быел безнең беренче тапкыр яңа фәннәр килеп чыкты. Моны Айболат әйткән сүзләре буенча тыңлаганыгыздыр. Безнең беренче тапкыр география буенча безнең укучыбыз Башкортстандан Россия елма командаһына география фәне буенча шул командага инде. Уңыштар сынапта укучыларга артабанда улар мөгаен әлеге вакытта имтихандар бирә. Сыгарылыш класс укучылары мөгаен күбе. Әйе, мин уйлыйм, кем ошо олимпиада булган балалар, уларга имтихандар куркыныч түгел дип уйлыйм мин. Әйткәндә, ничәнче класс укучылары улар? 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класслар, олимпиада 7-нче класстан башлана. 5-нче класстан әлбәттә без олимпиада мәктәпләрдә башлана. Абына без уларда укыткан, төрле калаларга йөргән балалар 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класслар. Бuna Айбулат Хажин үзенең сыгышында кайбер райондар был Бүтән Россия олимпиадаһында катнашманы дип белдерде, әмма был райондарда һәләтле балалар юк дигәндә аңлатмый, шулай бит? Әйе, мин дә караным, мин дә тыңланым, анда әдрәк дөрес түгел, был кем таблицаны күрде, анда яшел райондар бар һәм кызыл райондар бар. Әдрәк дөрес түгел, ул рейтинг түгел. Ул бына балалар кайда бар икәнлеген, кайда юк икәнлеген аңлата. Әлбәттә, был менә мәсәлән Әлшәй районында балалар яхшырак, менә Федоровка районында балалар насаррак дигәндә аңлатмай. Без әлбәттә иң беренче ул районның үзеннән тора. Әлбәттә, кайбер районда үзләре менә ошо Әлшәй районы үзләре безгә килеп, безнең баштан төшмәй, безнең белән эшләй. Әлбәттә, безнең 63 муниципалитет, без һәрбер эшләргә өлгергә тырышабыз. Шуңа күрә хәзер безнең менә Аврора регион дигән проект башланды. Без райондарда айрым алып, 5-6 районда айрым алып, улар 2 адна, 3 адна эшләп, менә һәрбер районда ошлай, һәрбер районга инеп, һәрбер районда ошлай алып укытып чыгып. Шәхсән эшләһәгез. Әйе. Гомумән ничек эшләһәгез? Ничек ел дәвамындамы, әллә яй көне үк башланамы һәрәң? Юк, ел дәвамында, яй көнеле, кыш көнеле, көз көнеле касан булһа. Онлайн укытасыз балаларга? Онлайнда, офлайнда, бuna августта безнең башлана онлайн смена. Әлеге вакытта язылган дәресләр дә бар, шул ук сменаларда балалар укый ала. Бuna офлайн сменаларда башлана, Бирен районында безнең химия буенча заезд башлана. Әлеге вакытта Аврора үзендә балалар өчен бер смена бара, көндезге смена инде. Шуңа күрә тырышабыз инде эшләргә. Димәк, Бирен районында химия буенча башлана. Ничек эләгергә, әллә күптән билдәлеме исемлек? Исемдәре күптән билдәле. Бunda әлбәттә эләгергә була ине. Бuna иң сигендә безнең бөтен яңалыктар ул безнең сайтта, Инстаграмда, ВКонтактта бөтен yerdə языла. Без айрым балаларны гына алмайбыз. Без кем заявка биргә өлгерә, кем отборда үтә, шул балаларны ала. Без бөтен район өчен эшләйбез. Кайбер кешеләр исәп курка заявка биргә, чөнки Белмәйм, уйлайдардыр, бunda балалар йылган тиеп, юк, алай түгел дөресен әйткәндә. Без балаларны ябыз, отбор үткәрәбез, кем үтә, шул бара. Бuna безнең ул отбор бара беренче ай буена. Бuna яз көне башланды, улар йөреп укыналар, онлайн килеш укыганнар, шуңа улар лагерьгә эләкте. Бuna ошо этапларда һәр бала үтә ала. Бuna безнең сайтты укып, безнең Инстаграмда укып, вакытында кирһәләр, шул вакытта һәр бала өлгерер ине. Һәләтле балалар юк димәксегез. Юк, без һәрберне эшләргә, һәрбер район менә һәрбер баламан айрым эшләргә тырышабыз. Шулай да баланың һәләтен ничек асырга һуң? Монда беләгезме, дөрес әйттегез, менә әлегә һәләтле балалар юк, әлбәттә тик әмма ләкин дип әйтәм инде, моны психологик яктан кайбер балалар ояла. Моны мәсәлән, уларны аңларга була. Менә мин үзем райондан үзем калага килгән сакта, үзем инглиз теле буенча мәктәптә укыганда, олимпиада барган сакта мин куркай инде. Мин уйлыйм, был кала балалары. Булар миннән акыллырак, булар миннән яхшырак, мин авылдан булгас, әдәк насрак дип уйлый торган идем. Шулай белмәйм нишләп, бу психологик яктан инде. Шуңа күрә без балаларга психологик яктан да ярдәм итәбез, үзен асырга, үзенә ярдәм итәргә дип әйтәм инде. Безнең бик яхшы психолог, уның белән связьга сыгалар, уның белән һөйләшәләр, балалар уны бик ярата. Шуңа күрә мин уйлыйм, спорт ягынанмы, фән ягынанмы, музыка ягыннан баланың һәләте бар. Бuna асыргамы, асмаскамы, ул әлбәттә ул бала үзе хайлай инде, хайларга ярдәм итер өчен без бар.
Ата-әсәләр менән эшләйһегезме? Эшләйбез, әлбәттә. Әйе, ата-әсәләр менән эшләйбез. Бына киләсәктә мин задание бирдем дип әйтәм инде. Эш куштым. Ата-әсәләр өчен айрым курс эшләргә, ничек үзеңнең балаңның хәлетен асарга. Бына әйткәндәй, ата-әсәләр менән эшләйһегез, укучылар менән эшләйһегез, әмма без ни өчендер хәләтле бала дигән сакта, я техник фәннәр, төвәл фәннәр буенча, я булмаһа музыка, я булмаһа шул ук лингвистик, тел үзенчәлекләре буенча шулай гына баланың хәләтен үстерәбез дигән дип аңлайбыз. Әмма бит баланың физик яктан өлгәшелә шул ук хәләт. Тагыла нинди фәннәр буенча үстерәһегез балаларның хәләтен? Мәктәп фәннәреннән башка безнең спорт бар. Спорттан башка безнең музыка бар. Менә әлеге вакытта безнең музыка профиль сменаһы бара. Гимназия-интернатта Аль-Мухамметова исемендәге. Унда 60 бала килде, төрле районнардан. Улар музыка буенча әлеге вакытта укый. Берничә ай элек, 2 ай элек микән, безнең Дәүләткилдиев исемендәге гимназия-интернатта унда сәнгать буенча, гончарное мастерство буенча һәм һүрәт төшерү буенча сменалар үтте. Мин уйлыйм, бына ошо 4 юнәлеш буенча баланың бер юнәлеш буенча булһа хәләте булырга тиеш. Ул бәлки музыкамы, бәлки сәнгатьме, бәлки спортмы, бәлки фәнме. Тагы бер 5-нче мин белмәйм, тагы нәм бар икәнлеген. Ошо баланың ошо 4тән береһе булһа бар. Сиңа гимназиялар менән эшләйһегез, республиканың югары уку йортлары менән эшләйһегезме? Эшләйбез, Аллага шөкер эшләйбез, әйе. Бөтә булган вузлар менән, Өфөлә булган эшләйбез, әлбәттә, Стәрлетамакта булган филиаллар менән дә эшләйбез, уларның бергә шул профиль сменаларда үткәрәбез. Киләсәктә Стәрлетамакта бер информатика буенча бер смена башлана, Алла бирһә дип ышанабыз инде. Киләсәктә бана сентябрьдә уйлыйм фәннәр академия менән бергә без зур бер проект эшләйбез. Ул бала үзенең эшен, кайбер балаларның эшләре фәннәр буенча магистр уровень тиклем бар, җитә. Ышанагызмы, юкмы, укыйсың, аптырайсың. Шуңа шундый балалар, айрым балалар өчен без уларга ошо фән академияһы бергә бер айрым смена эшләп, уларга уйнау формасында булһа кандидат степень бирәбез. Уен формаһында. Әмма ул балаларның күңелен үстерә шулай бит. Әйе, әлбәттә. Ул әйткән үз-үзеңә ышанусанлык һәм башка хәләтләрдә тәрбия. Тик онда әйтергә кирәк, онда менә мәсәлән биология гына түгел, аны молекулярный биология, генетика айрым буласак. Ошо фәннәрне төптән өйрәнсәк без, ошо фәннәр буенча без балалар эшләр язасак, үзенең эшләрен яклап, улар кандидат степенен әкиләсәктә доктор степень аласактар. Кандидат аврорских наук һәм доктор аврорских наук. Булар битә бөтәһелә яхшы, әмма һуңгы вакытта без нимә күзәтәбез? Республика башлыгы ла бу проблеманы хәл ала. Акыллы баштарыбыз республикадан китә. Юкка гына миһнәгә югары уку йортлары менән эшләйгезме дигән сорауда бирмәнем. Бына ничек акыллы, хәләтле, талантлы балаларыбызны үзебезнең республикала калдырырга? Моны беләгез, мин уйлыйм, бу стереотип дип уйлыйм мин рус әйткәндә, чөнки кемдер уйлый, моны икенче регионга барыпмы, икенче калала, сит калала укып, онда яхшырак дип белмәйм, әйтә алмыйм. Чөнки безнең дә икенче регионнардан бергә килгәндә укучылар бар. Әлбәттә, бундай ситуация буласак, тик мин уйлыйм, балаларга менә ошо вузлар белән бергә без балаларга yetkерәбез. Һәм монда укый алабыз. Безнең ике проблема бар инде. Беренче, ул балалар вузга бәлки керә алмай, бәлки куркалар микән керергә, һәм шул каллар икенче уровеньда калалар инде. Кайбер балалар уйлыйлар икенче регионда яхшырак, шунда барырмын дип. Шуңа без ошо ике проблеманы вузлар белән бергә хәзер хәл итәбез. Беренче, без балаларды 2нче класстан 1нче класска тиклем айрым платформа әзерләйсәк без шул уку йортына инергә. Икенче, балаларга әлбәттә аңлатасакбыз, безнең дә яхшы вузлар бар икәнлеген, чөнки мин уйлыйм, монда белмәү генә дип. Һәм тагы бер проблеманы әйтергә кирәктер, ул укытучылар проблемасы, чөнки хәләтле балаларның талантын тәп укытучылар аса. Әйе, монда укытучылардан башка әлбәттә төрле икенче факторлар бар дип уйлыйм мин. Укытучылар бәлки балаларның хәләтен асарга шаттыр. Эшләрдә ине. Әйе, бәлки белмәйм, кемнең төрле ситуациялар бар, кемнең кайбер мәктәптә оборудование җитмәй. Шуңа без шундый мәктәпләр менән эшләргә тырышабыз да, без кайбер районнар менән эшләп, шунда бына шул Бүрьян районында без шул Бүрьяннан сыгып булган безнең оборудованиены сыгарып, монда опыттар эшләйбез. Нишләп Бүрьян районы дип әйтәм мин? Чөнки
тағы бір әйтәм, қайсы бір районлар үзләре беренче сыга, шуларның главалары шылтыратып безгә, без улар белән бергә эшләйбез. Шуңа һәр бер районның безнең эшләргә Юлдар асык. Юллар асык. Әйткәндәй, тагы бер тапкыр тамашачыларның исенә төшерәйек, ничек һезнең үзәккә эләгергә? Безнең үзәккә эләгер өчен төрле опытлар эшләргә кирәкмәй. Безнең Instagramга кирип, безнең сайтка кирип, шунда заявка калдырып, шунда булган яңалыкларны укып, заявкалар калдырып, безгә инергә укырга була. Безнең онлайн булһа сменаларда үтеп, офлайн сменаларда үтеп, бул кыен түгел. Һәм мөгаен да бына һезнең үзәктә шөгыльләнү баланың артабанғы үсешендә зур эз калдыралар. Әлбәттә, чөнки без үзебезгә шундый максат куйдык. Менә баланы без 5нче класстан башлап эшләбез. 5нче класстан алып, 5нче курска тиклем, бәлки 6нчы курска тиклем, уны шундый тьюторское сопровождение эшләп, Җитәкләп алып барырга. Җитәкләп алып, Алла бирһә, шундый хуй бер скилл дигән инде киләсәктә лә вузда бит хәле уңа скилл биреп, уның матур итеп киләсәге булһын дип ышанабыз. Чөнки һәр бер бала безнең республикабызның алтыны, тик ул алтынды дөрес итеп алып, дөрес итеп табып, дөрес yerдә инде матур итеп талартып, уңа юл бирергә. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Һәргә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Аврора талантларда үстерү үзәге директоры Айдар Сәгъфәров булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.